Сен әйткәндә жюрига, безнең жюрида берничә кеше катнашты, күбесенчә ул КФУ хезмәткәрләре һәм КХТИ хезмәткәрләре бик авыр булды сайларга. Беренче чиратта сайларга заочный тапка килгән эшләрне, очный тапка бик авыр булды. Һәм хәзердә жюрига бик авыр булды сайларга җиңүчеләрне. Дөресен әйткәндә, барыгыз да бик яхшы эшләгәнсез. Ләкин туры килде сайларга. Беренчедән, кайбер проектларны без сайлый алмадык. Яхшы проектлар, яхшы идея, ләкин ул проектларны, идеяларны зурайтырга кирәк. Һәм мәсәлән, киләсе елга уже зурайган, туллаган проект алып килеп буларак китерә кирәк. Без бу юлы тулы булган проектларны сайлый алдык. Шуңа күрә, әгәр дә сез җиңүче түгел икән, аның өчен борчылмагыз. Киләсе елга безнең бу фестиваль Алла бирсә ел сайын булырга тиеш. Һәм киләсе елга сезгә мөмкинлек булачак үз проектларны тулландырып, тагын катнашырга. Бик зур рәхмәт барыгызга да килгәнегез өчен, проектлар тәкъдим иткәнегез өчен. Һәм киләсе елга без жюри агзалары буларак тагын сездән көтеп калабыз яхшы проектлар. Бик зур рәхмәт. Алкышлыйбыз. Башкача әйтеп кара, 180нче гимназия сертификат белән бүләкләнә, катнашучы сертификаты белән бүләкләнә. Котлыйбыз. Сертификатларны безнең тапшыра Руслан абый Гарифуллин, ул безнең бик кем инде, галим, химик фәннәре кандидаты, КФУ хезмәткәре. Эксперименталь тәҗрибәләр Актаныш гимназиясе. Шулай ук катнашучысы сертификаты белән бүләкләнә. Яхшы. Яшел Үзән телләр белгән илләр гизгән проекты белән. Фото төшәсегез килсә, төшә аласыз. Киләсе проект Яшь буын тарихны барлый 20нче гимназия Казан. Киләсе проект Бала Сити мәктәп укучылары белән тулы метражлы мультфильм тавышландыру. Бармы Бала Ситидән? Ой, менә безнең дусларыбыз кичкенә. Бик зур рәхмәт сезгә катнашканыгыз өчен. Әлмәт Гафу, Түбән Кама, Әлиф Балы хикәят. Бик зур рәхмәт. Яршаллы шәһәре сынлы сәнгать дәресләрендә күн белән эшләү. Проекты бик зур рәхмәт сезгә, кызлар, бик тырыштылар, бик кызык мастер-класс алып бардылар кызлар бүген. Әгерҗе районы прибор для изготовления сахарной ваты дигән. Рәхмәт. Актаныш башваткыч татарча башваткычлар җыентыгы туплау проекты өчен катнашучы сертификаты белән бүләкләнә. Рәхмәт. Яршалы шәһәреннән Телем минем рухи байлыгым дигән проектны чакырабыз. Рәхмәт. Бөгелмә районы шәхесләребез күпфункциональ милли өстәл уены. Катнашучы сертификаты белән бүләкләнә. Кайда сез кызлар, Бөгелмә? Әйдәгез алкышлыйк әле. Барыбыз да бик тырышты, бик арды, көтте инде шушы мизгелне. Рәхмәт. Киләсе катнашучы 170нче мәктәп Казан татарча көндәлек. Бик зур рәхмәт. Шулай ук кызык фикерле яхшы проект. Уңышлар сезгә. Проектларны үстерергә кирәк инде димәк, Киләсе проект Актаныш мирасыбыз иске татар язмаларны укыйбыз. Киләсе өстәл уены әйтә алмас 174нче мәктәп. Актаныш килмәкче идеме алырга? Килеп китегез егетләр. Әнә бу җегеткә Актаныштан. Рәхмәт бик зур.
Икенче лицей-интернат гарап графикасында булган китапларны кире графикасына күчерү эше һәм аларны бастыру. Катнашучы сертификаты белән бүләкләнә. Киләсе проект химиядан тәҗрибәләр видеоблогы, шулай ук икенче лицей-интернат. Аха. Тагын бер сертификат икенче лицей өчен кызык-мызык физик. Һәм Биектау районы Мәмдәл авылына морской бой уены өчен сертификат шулай ук. Гыйлем Фест беренче фестивалендә республика күләм фестиваль бәйгесендә җиңүе өчен бүләкләнә. 180 гимназия күңелле җомга өстәл уены котлыйбыз. Килегез, алыгыз дипломнарыгызга, шулай ук үзегез язырсыз инде. Ярыймы монда жюри әгъзалары илгеле бетмә. Менә шушы бер проект өчен бер диплом. 10 проект булса, 10 диплом булачак. Җиңүчеләргә бүләкләр дә бар. Бүләкләре бераз соңрак тапшырылачак, ярыймы? Актаныш җайлы тел проектын җиңү белән котлыйбыз. Рәхмәт, молодцы. Әлмәт шәһәре сугыш геройларын җанландырып искә алу проекты. Бик кызыклы проект иде ул. Хәтерлим, пластилиннан ясаганнар иде, әйме? Мультфильмнар. Бик зур рәхмәт. Гаиләгезгә рәхмәт. Яхшы. Актаныш авылы тугандаш проекты. Тугандаш проекты ялгышмасам ул төрки телләрне өйрәнү буенча. Яхшы, рәхмәт, бик зур итеп. Актаныш шулай ук сүзебез татарча интернет газетасы. Оппозицион газета дип таныштырдылар. Алда да сезгә уңышлар телибез. Фото төшергә теләмисезме? Юк. Киләсе проект Баулы районы татар телендә гарәп алынмалары проекты. Юкагына Баулыдан ук килмәгәннәр, әйме? Монда карага кирәк диләр. Хәмнән. Бик зур рәхмәт, афәрин. Айе. Киләсе мәктәп лицей-интернаты беренче Әлмәт шәһәре Goders Fight уйнау һәм тәҗрибә формасында нәрсәдер программалаштыруны өйрәнергә булыша торган кушымта әзерләгән смартфон кушымтасы өчен җиңүче афәрин бүләк булачак. Актаныш шулай ук җайлы тел проекты. Икенче лицей-интернат татарча кушымталар. Икенче лицей-интернат Counter-Strike уенын татарчага тәрҗемә итү. Һәм ниһаять соңгы җиңүче ул 4нче гимназия интернатының ясалма сазламык проекты. Барлык җиңүчеләрне катнашучыларны һәм җиңүчеләрне тәбриклибез. Сез бик зур эш башкардыгыз, үзегез дә сизәсездер, әйме? Рәхмәт сезгә бүгенге яхшы көн өчен. Уңышлар проектларыгызда киләчәктә 2 сертификат калган безнең 7нче лицей-интернат Гали Әхмәт шоу. Килеп алырсыз. Һәм Актаныш табигать кануннары проекты сертификат белән бүләкләнә. Катнашучы сертификаты. Шуның белән безнең Гыйлем Фест фестивале тамам. Барыгызга да катнашу өчен бик зур рәхмәт. Киләсе елны тагын сезне көтеп калабыз. Зур рәхмәт һәм алкышлык үзебезгә җәмәгать. Бик зур рәхмәт барыгызга да.